Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте ва баракаты барчагызга да ирешсәйди. Эфирда Имамның сырык дигән тапшыру һәм инде әлбәттә сездән килеп ирешкән сорауларга шушы студиябызда хәзрәтләребез, казыйларыбыз белән җавап таба торган тапшыру. Әгәр дә андый сораулар калган булса, аларны әлбәттә экранда чыккан адреска юллый аласыз. Инде бүгенге тапшыруга килгәндә, шөкер, бездә бүген ерактан килгән кунагыбыз һәм инде Аллаһ Тәгалә шушы очрашуларны ешрак кылса иде дигән теләктә сезнең белән таныштырасым килә һәм инде аның регалиялары бик күп. Ялгышмас өчен укып китим. Түбәнкама районы имам мөхтәсибе, Түбәнкама шәһәре казые һәм Татарстан мөфтиенең халыкара мөнәсәбәтләр эшчәнлеге буенча киңәшчесе Салих хәзрәт Ибраһимов. Салих хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкумуссалам ва рахматуллахи ва баракатух. Әле монда кирмәгән регалиялар бик күп калды. Аларны инде иншалла сез җавап кайтарганда халыклар үзләре дә аңларлар, тамашачыларыбыз. Башлап җибәрәсе килә. Хәзрәт, беренче сорау. Шунда да сез үзегез инде мөфтиебезнең халыкара мөнәсәбәтләр эшчәнлеге буенча киңәшчесе буларак еш сәфәрләрдә йөрисез. Безнең Татарстаныбызны, Россиябезне бик күп кенә илләрдә күрсәтәсез, өйрәтәсез аларга, безнең турыда сөйлисез. Сорау менә шундыйрак, сез поездда да йөрисез, сез самолетта да йөрисез. Шул вакытларда намаз уку мәсьәләсе ничек каралган? Намаз укырга ярыймы самолетта, мәсәлән, поездда? Шулар турында безгә берәр кагыйдә әйтеп китсәгез иде. Бисмиллаһ, алхамдулиллаһ, вассалату вассаламу аля расулиллаһ. Беренчедән, әлбәттә, без Аллаһның куллары, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кушканын үтәргә тиешбез. Намаз, әлбәттә, ул безнең өстебездә, шуңа күрә без намазны 5 вакыт, аның вакытын сакларга тиешбез, аның урынын сакларга тиешбез. Әлбәттә, үзебезнең тәһаратыбыз булырга тиеш һәм урынында чиста булырга тиеш. Аның бар шартлары. Шартлары бар. Әмма ләкин адам баласы тик тормый, бер урында тормый, шуңа күрә каядыр сәфәргә чыкса, без беләбез, әлбәттә, Аллаһның рәхмәте ул намазын кыскарта ала, мисал өчен. Һәм инде менә шул самолет булсын, әле төнлә оча кеше, көндез, мисал өчен, кич, кайчакта менә шул рейслар дип әйтәбез инде, ул шул намазга туры килә. Нәрсә эшләргә? Хәтта ошбу ошу юлы ул мисал өчен үз шәһәренәме, барган шәһәренә барып җиткәнчә аның вакыты чыгарга мөмкин. Шәкер ул вакытта инде әлбәттә без, иманлы кеше әлбәттә намаз кергәч ул үзе дә тыныч була алмый, бит аның өстендә намаз, ул тизрәк борчыла, ничек аны үз өстеннән төшерергә, шул әманәтне. Шуңа күрә әлбәттә самолетта булган чакта да ул намаз укый. Укый, әмма ләкин ул аңлый, намазның шартлары үтәлми. Шул кыям басып туры, мисал өчен. Шул сәҗдә, мисал өчен. Кайчакта бар шундый самолетлар, зур самолетлар, мисал өчен. Алар анда 6-7 рәтле, мисал өчен. Хәтта мин күргән бар 9 рәтле бар, мисал өчен, Анда шул самолетның бар урыннар, мисал өчен, хәтта басып та укырга була анда. Әлбәттә, алдан рөхсәт алып, шулай матур итеп сөйләшеп, чөнки самолетта әгәр дә хаҗга барасың син, зур самолет белән, әлбәттә, анда бөтенесе инде хаҗилар бер-берсен аңлый, кайчакта син шул ук командировка дип әйтәсең. Эш буенча барасың икән, кеше аңламаска мөмкин. Шуңа күрә әле беренче кеше үзе уялып, үзе борчылып, менә хәзер монда килеп бассам, нәрсә булыр микән, нәрсә уйларлар микән? Без беләбез инде төрле сәясәтләр, төрле фикерләр бар бит кешеләрнең. Шуңа күрә әлбәттә алдан рөхсәт алып, әгәр дә бар мөмкинчелек басып укырга һәм бөтен намазның тәртипләрен сакларга, әлбәттә, хәтта кыйбласында рөхсәт алып, намазлыгыңны җәеп, инде син намаз укый аласың. Һәм әгәр дә андый мөмкинчелек юк, утырып торасың син. Без беләбез, пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям диедә утырган чакта да дуга да кылган иде. Аның ничектер намазлары да бар иде дип килә хадисләрдә, шулай бит инде. Һәм кыйблага кайтсак, менә ничек барасың, шул юл белән аңа юнәлеп дип, шулай дип андый хадислар да бар.
Әмма ләкин без аңлыйбыз, без менә шул урында утырып, безнең күп шартлар юк. Кыям юк, сәҗдә юк, хәтта рукух та ул сыйфатлы түгел. Әмма ләкин, вакыты. Вакытның хакы ушбу вакытта намаз укырга кирәк дип син тәһарәт булган чакта әлбәттә намаз укыйсың. Намаз укыйсың һәм ул укылган итеп саналыр иншалла. Әмма ләкин шул урынга барып җиткәч, иңә кайтып җиткәч, син инде хәерлерәк булыр, әгәр дә син бу намазны яңа теге кабатлап кайтарырсың. Инде тиешле рәвештә басып торып сәҗдә кылып һәм башкасы. Шуңа күрә менә шундый чарада кайчан син кинәт теге юлдан туктап чыгып, ягъни бөтен тәртип белән саклап намазны укый алмыйсың икән, син үз урынында укый аласың. Әмма монда аңларга кирәк, әгәр дә син машина белән китеп барасың, каядыр, һәм туктатырга мөмкинчелек бар. Читкә чыгып, намазлык җәеп, намаз укырга була. Беркем дә сине ниндидер теге шартка, ягъни шундый уңайсызлыкка кертмәгән, ягъни син ирек, син мисал өчен чыга аласың, туктата аласың машинаны, гафу итегез җәмәгать, минем менә намаз укырга вакыт. Чөнки без беләбез, кайчакта шул ук машина анда төрле йомыш аркасында туктала һәм кешеләр чыга керә. Ул вакытта әлбәттә син аңларга тиешсең, син Аллаһ каршында. Син сәфәр дуасын кылгансың, Аллаһка тапшыргансың. Әгәр дә бар мөмкинчелек туктап, намазлык җәеп, намаз укырга, әлбәттә син туктап, намазлык җәеп, намаз укыйсың. Аңлыйсың, әлбәттә, син юлда, сәфәрдә, әле синең белән, әле анда автобус тулы булырга мөмкин, я машина тулы кешеләр бар, ягъни син инде сөннәтләрне инде укымыйча, әмма фарызны синең өстендә булган, әлбәттә фарызны син укырга тиешсең, хәтта Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән инде кыскартырга дип. Шуңа күрә монда инде кешенең әлбәттә аның иманына кайта, аның инде Аллаһ карата инде мөнәсәбәтенә кайта. Шуңа күрә бар мөмкинчелек. Укыйсың, юк икән, самолет булсын, самолет туктата алмайсың син, әйбәт, син һавада чыгасың. Ул вакытта бар икән анда урын басып укыйсың. Юк икән, үз урыныңда кешене камашауламыйча, шулай бит инде аны аптыратмыйча, шулай матур итеп ничек белдерә аласың, үзең салыйсың нәрсә ул рукух, үзең салыйсың нәрсә ул сәҗдә, кыям һәм атахият, ул бит инде син үзең хәтта шул намазны укыганда да утырып, син үзеңне мәчеттә басып торасың дип, шулай Аллаһ каршында басып торасың дип, шулай кыямың да бар синең, рукуң да бар синең, сәҗдәң да бар синең дип, шулай хис итеп, син Аллаһ каршында басып торам дип, намаз укыйм дип, шулай син үзең тыярга тиешсең син. Шуңа күрә, укыйсың, тынычланасың, дуа кыласың, сәфәреңне дәвам итәсең, таң кабатлап әйтәм инде, әмма ләкин уңай вакыт, уңай урын килеп чыга икән, синең тынычлап инде шул намазны тиешле рәвештә укырга, укысаң хәерлерәк булыр дип. Мәсәлән, сез әйттегез, әгәр дә ултырып укый икән, ул кайткач өендә уку хәерлерәк дип. Шул самолетта басып укый алды ди. Хәтта ки менә белә аяк такый була икән, шул якка басып, кыямнарын, рукукларын, сәҗдәләрен камил рәвештә башкарса, өйгә кайткач укырга кирәк түгелме? Әлбәттә. Поездда ничегрәк эш? Поездда да шулай. Поездда гадәтчә купейный вагон булса, ул бит инде ике яктан ята торган урыннары һәм уртада инде шундый урын, әйдә кемдер әйтә, мин коридорга чыгам дип. Коридорда кеше йөри. Син комачалыйсың кешеләрне, кемдер кайнар чәй белән килә, кемдер белмим, авыр төрле сумкалар белән килә, мисал өчен, монда шул бик җитди мәсьәлә. Аны уйлап бетерә кирәк. Син гыйбадәт кылам дип кешене комачаласаң, әле синең алдыңда сүт тора булырга тиеш, без беләбез, нәрсәдер торырга тиеш бит. Шуңа күрә монда уйлап бетерә кирәк.
Шулай ук син әгәр дә шул ук бүлмәңдә купеда дип әйтәбез. Кешеләр аңлый, син намаз укыйсың дип. Әмма ләкин хәтта хадискә кайтсак, без кыйбла ул син барган не дип, юнәлеш дип, син поезд былай бара, син былай басасың, син тәрәзәгә карап басасың, син я инде ишеккә таба басасың. Шулай бит инде. Димәк, син монда да кайбер шартларны калдырасың. То есть кыйбла, то есть кыйбла. Шулай бит. Бар кыям, бар рукух, бар сәждә, Аллаһка шөкер калганнары бар. Шуңа күрә монда инде галимнәр әйтәләр, әгәр дә шуны укысаң, Аллаһка тапшырасың. Ягъни синең вакытың керде, син үзең тәһарәттә, урын чиста, намазлык җәйгәнсең. Шуңа күрә инде син менә ничек күңелең синең, тәрәзәгә табамы, ишеккә табамы, әмма ләкин без белмибез, хәтта поезд сулга борыла, уңга борыла, әмма ләкин менә шулай Аллаһка тапшырып намаз укысаң син поездда, аны кайтартырга кирәкми. Иншалла, мишабысында. Хәзрәт, инде икенче сорауга күчсәк буладыр. Мин төрле тортлар һәм десертлар пешерәм. Күптән түгел берничә бар хуҗасы миңа тортлар һәм башка десертлар бирүне сорады. Бу исламда рөхсәт ителәме? Мин эшләгән акча хәлал булмаска мөмкин дип борчылам. Кешенең барга десерт ашарга гына килмәве дә бар бит. Мисал өчен, хәмер кулланучылар мин пешергән десертны кулланып, хәмер эчәргә дә мөмкиннәр диелгән. Бар ул шундый урын, бит, анда төрле исерткеч куллана торган. Мин дөрес аңладыммы? Әйе. Беренчедән без беләбез, Аллаһ Тәгалә әйтә, таавану алал бирри ва тақва, ва ла таавану алал исми вал удван, ягъни ярдәм итегез, булышыгыз бир игелектә һәм тақвалыкта, һәм тақва. Һәм булышмагыз гынахта һәм инде шундый тыйылган гамәлләрдә. Аллаһ Тәгалә әйтә шуны. Шуңа күрә бер яктан сине таныйлар, сине чакыралар, синең мисал өчен пешергән ризыкларын тәмле һәм кеше ашый һәм шуны күреп сиңа дәрәҗә бирәләр. Әмма ләкин кая ул сатыла? Нинди товарлар арасында, нинди оешмада дип әйтәбез, менә шуны ничек кына әйтергә инде аның, нинди ул бар дип әйтәбез, шулай бит инде анда төрле харам нәрсәләр сатыла. Шуңа күрә, миңа калса, хәтта тагын бер хадис искә төште, әл-халалу байина ва әл-хараму байина ва байнахума муштабихат. Халал ашыктан ашыкты, билгеле. Һәм харам да ашыктан ашык билгеле. Ва байнахума, әмма ләкин аның арасында муштабихат, шубхатлар ди, бар ди. Һәм хадиснең дәвамы ничек? Әгәр дә син шул шубхатлардан ерак булсаң ди, син харамдан ерак булсаң ди. Әгәр дә якын булсаң, харамга якын бул. Монда шик. Дөресме, юкмы? Әле шундый кибет, халал түгел. Шуңа күрә ул вакытта әлбәттә андый гамәлләрне тыйлырга, бар төрле кибетләр хәмер сатылмаган, бар төрле хәтта халал кибетләр бар бит. Шуңа күрә инде акча эшлим дип, менә мине танылар бит дип, мине күргәч, аннан соң минем бизнесым китер дип, кемдер әйтә, дәгъват булыр дип, анысы да бар. Җәмәгать, бу бик җитди мәсьәлә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үз киң рәхмәтеннән ташламасын иншалла. Әгәр дә син инде менә шундый шикле мәсьәләдән ераграк булсаң, хәерлерәк. Иншалла, шулай булсын да, инде Аллаһ Тәгалә сезгә хәл кәсеп насыйп әйләп, менә хөрмәтле сораучыбыз инде бәрәкәтләрен насыйп итсә иде. Амин. Иншалла. Хәзрәт, бик озын бер сорау. Без йорт хайваннары, сарыклар һәм тавыклар үстерәбез. Һәм моның өчен йорттан читтә сарай төзелгән. Аны без атна сайын, кай вакыт 2 атнага бер бәвелдән һәм тизәк исен бетерү өчен юып торабыз. Без атна сайын яки 2 атнага бер юсакта абзарда исләрнең күпмедер өлеше кала. Күршеләргә бу ошамый, шуңа күрә без тавыкларны бетердек. Сарыкларга тимәдек, чөнки урламасыннар өчен төнлә генә сарайга кертәбез. Гәрчә без атна сайын яки 2 атнага бер юып торсак та, абзардан килгән ис күршеләргә зыян китерү булмасмы?
Бу тормыш. Тормыш бу авылда булсын, я инде коттеджный поселокта булсын, әлбәттә монда авылдан кеше, әгәр дә ул мал асрый икән, әлбәттә без беләбез күрше хакы, хәтта татарларның әйтүләре бар. Күрше хакы Алла хакы. Шулай бит инде. Ягъни һәм без беләбез, хәтта Коръәндә күпме килгән хадислар белән күпме килгән безгә карата инде шундый хәтта тәкъдимнәр генә түгел, ә менә инде шул күршенең хакы аңа карата мөнәсәбәт турында хәтта әйтәм бит шундый безнең өстебездә әманәт, ягъни без үз күршеләребезгә зыян китермәскә тиешбез. Без әлбәттә күршеләребезгә хәтта бар бит шундый хадис искә төште. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, Җибраил алейхиссалам миңа килеп күрше хакын сөйли башлагач, мин хәтта күршенең хакы шул хәтле бик дәрәҗәдә, хәтта менә бу без бит әйтәбез мирас дип. Мирас бүлү. Ул Коръәндә килгән, шулай бит инде. Шулай ул тиешле безнең өстебездә әманәт дип тора. Шуңа күрә мин ди Җибраил алейхиссаламның күршегә карата мөнәсәбәтне күргәч, мин хәтта күршеләребез мирас, безнең мирасыбызга керергә хаклары бар дип уйладым ди. Ягъни шундый дәрәҗәдә. Ягъни күрше әлбәттә аның хакы бар. Әмма ләкин әгәр дә мисал өчен без яшибез авылда, анда гадәти тормыш. Шул күрше мисал өчен әгәр дә ул йортны сатып ала икән һәм синең күрше булды, ул бит аңлый, мисал өчен мал асрыйсың син, анда булсынмы безнең иң мәшәкатьле ул кәҗәләр инде, әлбәттә ул бакчага керә һәм башкасы. Ләкин әйтәм бит, хәтта кеше бит анда бар шундай әйтемләр, әгәр дә кәҗә асрый уйлагансың, беренче күршең белән киңәшләш дип. Шуңа күрә мал Аллаһның рәхмәте һәм әлбәттә без үз тормышыбызны алып барырга тиешбез. Әмма ләкин кай чакта менә әйтәм бит, бал кортын әгәр дә син шул гамәл белән бал айырту белән шөгыльләнә теләсәң, аны әлбәттә син алдан әйтергә тиешсең, чөнки ул бал корты шала, мисал өчен аның зыяны бар бит әле. Аны әлбәттә син янәшә генә тора торган күрше белән түгел, хәтта берничә йорт, анда 3-4-5 ни хәтле ша ала кортларың, син аны алдан яшәргә тиешсең. Ә монда сүз бара шул урын анда инде мал асрана, менә кеше аптырап хәзер кошларны да, анда тавыкларны да бит инде суйганнар. Монда ничектер әлбәттә килешергә кирәк күршеләр белән. Бәлки алар бит инде, әгәр дә яңа күршеләр, алар бит инде моңа хәтле шул авыл тормышын белә торган булырга тиеш. Монда кайбер күршеләрнең әтәче теге бик нык кычкыра, мисал өчен, иртән йокларга бирми, мисал өчен, бит. Шуңа күрә аны бит инде син аңларга тиешсең, син кая килгәнеңне, шулай бит. Әгәр дә ул каядыр балконда малны асрый башласа, әлбәттә монда ул гадәтчә түгел, 9 катлы бинада, каядыр 5нче катта кемдер, хәтта бар шундый, андый сораулар, кемдер мисал өчен куян асрый башлый, аның исе куянның бит инде без беләбез. Хәтта ул тиз тарала һәм тиз генә җуып бетми ул. Шуңа күрә син зыян китерәсең үз күршеңә. Ә монда кая яшиләр алар? Авылмы ул, мисал өчен сорау, минем үземнең мисал өчен туа бит. Һәм андагы кешеләр әгәр дә бөтен авылда шулай таралган, мисал өчен яши торган йорт кырында, мисал өчен махсус шундый бар абзарлар дип әйтәбез инде без, бит. Анда бакчалар да булырга мөмкин, шулай бит инде. Әгәр дә ул бөтен җирдә каралган икән һәм шул тормыш белән ничә еллар буе кеше яшиләр, димәк бу күршенең менә сезгә инде анда танкит белдерү бәлки дөрес тә түгел, анысы да булырга мөмкин. Шуңа күрә аны карарга кирәк, нәкъ менә шул инде тормышка карап. Әмма ләкин аннан тыш бар бит әле безнең
закон ягыннан, мисал үшін, ол енді шул глава поселения мисал үшін хәлита аны дөресме юкмы, ни хәтле күпме метр калырга тиешен, күпме аның тәртибе буенча санпин станция булсын ул ниндидер менә юридический актан инде без карыйбыз аның рөхсәт итү менә хәтта ике йорт арасында анда 5 метрдан да мисал өчен әйтәм хәзер мин дөрес хәтерләмим күпмедер метр булырга тиеш мисал өчен теге ут капмасын дип менә һәм башкасы. Монда бар пожарный безопасность буенча таләпләр мисал өчен санэпидстанция таләпләре булырга мөмкин. Һәм шулай ветеринарный службаларның таләпләре булырга мөмкин. Ул бит әле теге искенә түгел, аның бит әле ширдә булырга мөмкин, һәм ул ширдә таралга мөмкин. Шулай бит инде. Шуңа күрә менә бу мәсьәләгә бөтен яктан килеп карарга кирәк. Һәм ул җитди мәсьәлә, тагын бер кат әйтәм, чөнки күрше хакы, Аллаһ хакы, мөселман иман китергән кеше әлбәттә бу мәсьәләгә җитди карарга тиеш. Монда хәзрәтнең җавабы гына җитмәс. Хәзрәт үз сүзен мисал өчен әйтер, әмма ләкин теге як таләп итә торган як күршеләр, аларның хакы бармы шулай таләп итәргә? Ягъни ул аның нәрсәгә нигезләнеп таләп итә? Менә шул якны карарга кирәк. Шуңа күрә инде менә шундырак җавап инде иншалла. Шулай булсын да. Лазурит балдак кию турында нинди карар хөкем сөрә? Кайберәүләр бу ташта алтын һәм бакыр атыннары бар диләр. Ләкин алар бик аз күлемдә булуы да билгеле. Әйе, динебездә иратлар өчен алтын балдак булсынмы, йөзек булсынмы, төрле менә шундый зиннәтле инде әйберләрне дип әйтәбез, кию тыелган. Ират кешегә, хатын кызга ярый, без беләбез, әйбит. Әмма ләкин бар менә шундый, әйтәм бит, төрле рушат пошли изделиялар әйбит алтыннан мисал өчен. Анда булсынмы ул шундый табигый ташлардан ясалган һәм менә бу төрле шундый кушылып ясалган алтын булса, көмеш күпмедер әйбит. Без монда карыйбыз ни хәтле анда алтынның ни хәтле аның микдары, ни хәтле мисал өчен. Әгәр дә яртыдан да әзрәк булса, әйбит, аны алтын дип әйтә алмыйсың син. Аның алтынның күпмедер граммлары дип әйтәбез, матдәләре күпмедер бар икән, ул шулай кала. Мисал өчен, 37% мисал өчен. Менә бар, без беләбез, пробалар бар, әйбит, алтынның анда 585, 583, 999 пробасы, ашыктан ашык инде алтын дип әйтәбез, дәрәҗәле пробалы дип әйтәбез, әлбәттә, монда аңлыйсың. Әмма таш шунда күпмедер бар алтын, күпмедер бар көмеш, күпмедер бар төрле теге табигый кергән, Аллаһның рәхмәте белән һәм аны бизәгән, зиннәтләгән шундый матдәләр бар икән төрле. Әйбит, дип әйтәбез, ул инде әгәр дә аның алтыны түбән, ягъни нидә дәрәҗәдә дип әйтәбез инде, әзрәк дип әйтәбез, ул вакытта аны кияргә ярый. Проблем юк. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылар, исегезгә төшерәбез, бүген бездә кунакта Түбән Кама районы имам мөхтәсибе, Түбән Кама шәһәре казые һәм инде Татарстан мөфтиенең халыкара мөнәсәбәтләр эшчәнлеге буенча киңәшчесе Салих хәзрәт Ибраһимов бүген ул сездән килгән сорауларга җавап кайтара. Хәзрәт, инде дәвам итәбез. Ясалма тырнаклар белән дуга кылырга һәм гыйбадәт кылырга мөмкинме? Чөнки тырнаклар кальций җитмәү аркасында өзелә диелгән. Менә шундый кызыклы сорау. Кызыклы сорау, безнең инде ул хәзер нык таралган, безнең хатын кызлар бит матур булырга телиләр. Шул сәбәптән шундый теләкләр аркасында инде тырнакларны үстерәләр анда, быйлар, әлләсәшләр инде шундай бит. Әмма ләкин монда аерырга кирәк. Әгәр дә ул теге шир сәбәпле мисал өчен кальций җитмәү анда төрле ширләр, тырнак ширләре булырга мөмкин шул бит инде. Һәм ул махсус шундый дава куллана. Бар шундый лаклар, мисал өчен аерым бармакларга быйы торган, махсус теге анда микробларны үтерә торган, шундый әйбит, төрлеләр хәзер бар, әйбит. Һәм шуны быйы, әйбит, әмма ләкин
тәхәрәттә булу безнең бит инде шарт һәм менә шул ул тәхәрәттә булып бояп куйса, мисал өчен бит беренчедән һәм инде менә шул аннан соң тәхәрәт бозылса, ул тәхәрәт ала, бөтен проблема тәхәрәттә. Менә теге куелган, ясатылган тырнак, ул проблема, ул тәхәрәт. Син әгәр дә тәхәрәт юк, син тәхәрәтсез намаз укый алмыйсың, Коръән укый алмыйсың, хәтта әйтәм бит шул таваф кыла алмыйсың, бит шулай бит. Шуңа күрә проблема монда. Яни намаз укып була бер караганда, әгәр дә син тәхәрәт алып, аннан соң буясаң, аннан соң куйсаң, бу бер мәсьәлә. Әгәр дә ул дава, әгәр дә ул аны кулланмыйча алмый, ул давалана шулай, ул вакытта ул үзенә сөртә, тәхәрәт ала, намазлар укый, проблема юк. Әгәр дә ул шул, ягъни бизәр өчен бит, матурлык өчен, әгәр дә ул вакытта әлбәттә дуга кылырга ярый, дуга өчен тәхәрәт кирәкми, әмма ләкин намаз укый алмый инде ул, шулай бит. То есть монда инде наращивание ногтей дип аталган урысча, монда инде төрле анда этаплар бар аларның, теге күпмедер беренче аннан соң киптерәләр, аннан соң тагын әллә нәрсә эшләгәндә, әллә кыйбат шундый нәрсә ул. Матур дип кемдер уйлый инде аны, әмма ләкин таквалы хатын-кыз әлбәттә. Ул үз тәнен чисталыкта, тәхәрәттә торырга тырыша. Шуңа күрә инде факат әгәр дә шул даваланса гына кулланырга ярый, иншалла, һәм инде әйтәм бит тәхәрәт бозылмый, һәм ягъни әйтәм бит тәхәрәт ала аласың, һәм намаз укый аласың. Әгәр дә син менә теге бизәнеп йөрисең, тырнакларны буйсың, ул вакытта инде әлбәттә синең ул беләсеңме ничек ул, шулай әгәр дә синең мисал өчен кулыңны кистең син, һәм сиңа бинт мисал өчен бәйләп куйдылар, бит. Син тәхәрәт аласың ачык урында, бинтка масякны кыласың мисал өчен. Менә шуннан чыккан бу аның җавабы, Син мәҗбүр, син даваланырга тиешсең. Шуңа күрә син буямыйсың, аны теге матур булсын дип аны лаклар кулланмыйсың. Синең максат факат менә даваланырга. Ул вакытта гына син менә шул ничек әйтергә, табиб кушкан, рецепт алган, аптекада сатып алган һәм үзенә теге саклансын тырнаклар дип шундый ният белән, әмма ләкин тәхәрәт булсын дип, намазым дөрес булсын дип йөргән кеше ул вакытта була. Әгәр дә бизәнеп, матурланып, гафу итегез, монда инде әлбәттә син менә әйтәм бит, аның аермасы шул. Аермасы шул нияттән тора һәм инде тәхәрәтнең шартларыннан тора. Хәзрәт, алдагы сорау, әгәр кеше юл фаҗиғасына эләгеп, кулын яки аягын югалтса, бу тән өлеше белән нәрсә эшләргә? Аны юаргамы, мәйет узату дугасын укыргамы, җирләргәме? Беренчедән инде ул шул тәннең бер агъзасы, шулай бит инде аның өчен әлбәттә бернинди дуга да юк, бернинди теге җеназа да юк әлбәттә. Ул инде ни кызганыч, Аллаһ Тәгалә шулай сыный икән, шул агъзаны инде каядыр зиратта бер урында күмеп куярга кирәк. Тамам. Аерым ниндидер чаралар юк динебездә. Ни кызганыч, әгәр дә шундый сынау килде икән, син шул агъзаны алалар икән, опять-таки әйтәм бит, табиблар шундый бер коллегиально шундый мәсьәләгә килеп алар шулай тәкъдим итәләр икән, нәрсә эшлисең? Ни кызганыч. Сынау, әмма әйтәм бит, дин буенча аерым ниндидер чаралар юк, шуңа күрә аны менә шул бер урында, белә торган урында, зиратның бер почмагында, шунда каберстанда шундай күмеп куялар. Хәзрәт, шулай бик озын бер сорау, инде иншалла төземлек. Мин яшерен мөселман. Хәзер аңлатам, нәрсә икәнен үзе аңлатам. Бер вакыт әни ризык әзерләгән иде, ул анда бераз ит салды, ләкин ул хәләл ит түгел. Шуннан соң ул өстенә тутырылган яшелчәләр куйды һәм барысында бергә пешерде. Гаиләмә әйтәм, хәләл булмаган ит ашаудан саклану өчен ит яратмыйм дип.
Ягъни ит ярамый дип әйтәм инде, шулай менә сакланам ди. Бу ризыкта ит аста, яшелчәләр өсте. Мин яшелчәләрне ашый алмыйм, чөнки ит яшелчәләр белән бергә кушылган. Әни миннән нигә ашамаганымны берничә тапкыр сорады һәм ул шикләнә башлады. Ул барысын да сизә кебек. Элек мин мондый очракларда мөмкин булганча ашамаска тырыштым, әмма хәзер шик уятмас өчен аны ашый башладым. Аннан соң тәүбә итәм һәм Аллаһның кичерүен сорыйм. Әниемнең шикләнүләрен уятмас өчен мин андый яшелчәләрне аз гына ашый аламмы диелгән. Менә шундый. Юк, әлбәттә. Ул катлаулы дип ул ашыктан бу кешенең менә хис кичерешләре ягыннан әйтәсем килә. Монда мөнәсәбәт. Монда әнисенә ничектер аны артык комачаламаска, артык ничектер аны башылмаска, бу яхшы хисләр. Әнине ничектер теге куркытыпмы шунда, чөнки без бит кайчакта динне безне белмәгән сәбәп бит инде артык кирәкмәгән нәрсәне уйлап башлыйбыз. Мисал өчен бер шундый хәл, мәчеткә килде бер апа, менә малаем тыңламый, тәртипсезләнә, бераз менә үгет насихат әйтерсезме хәзрәт, бераз бәлки 2-3 тапкыр китертирмен аны монда сезгә дип шулай без килештек тә, мин бу җегет белән аралаша башладым, сөйләшә башладым. Бу Аллаһның рәхмәте белән намазга басты. Бер мәллә әнисе килә, әйтә, хәзрәт, мин бит намазга бастырга дип аны китермәдем монда мәчеткә дип. Хәзер монарга халал ризык кирәк, хәзер монарга кирәк 5 вакыт намаз вакытта уку. Шуңа күрә менә монда нинди проблема рушәтмәшлек. Бернинди ни бу бит Аллаһның рәхмәте, әгәр дә малайыгыз намазда икән, сезнең өчен дуа кыла икән дип менә шулай шак көчкә аңлатып тынычландырып, Аллаһка шөкер, инде бер-беребезне ишеттек, әлхәмдүлилләх. Монда бу җегетме бу, кем икән бу, кыз микән бу, бу үз әни сен башылмаска тырыша инде, куркытмаска, әмма ләкин гомер буе алай сер яшәп булмый. Беренчедән анаңнарга кирәк. Икенчедән, бәлки менә шул хәрәкәт белән син әниеңне аптырата башлыйсың. Миңа калса, әгәр дә ниндидер шундый куркынычлык юк икән, бит бу ислам, бу бит безнең динебез, шуңа күрә бер шундый җай вакыт табып, әни менә Аллаһның рәхмәте белән намаз укый башладым бит әле, мәчеткә йөри башладым бит әле. Менә хәзрәтләрдән гыйлем ала башладым бит. Менә халал ризык гомер буе безнең бабаларыбыз, ата бабаларыбыз менә бисмилла әйтеп суйган, тәртип белән эшкәрткән һәм кулланган үз тормышта без шуны гына ашый идекме хәтле. Шуңа күрә мин фақат үз динебезгә, фақат үз гореф-гадәтләребезгә генә кайтам дип, әнием борчылма дип, менә бар шундый шартлар, бар бит безнең бүгенге көнне Аллаһның рәхмәте. Менә нәзарәтебездә бик тырыша, аерым хәл комитет бар безнең, мисал өчен. Алдым сайын Аллаһның рәхмәте. Республикабызда безнең халал кибетләр, машалла, ит булсын, ризык булсын, төрле шундый шартлар тудырылган. Шуңа күрә инде монда әлбәттә бу кешегә иң беренче үзенә аңларга кирәк. Монда ниндидер хәйлә, ниндидер теге хикмәт дип харамны ашап, аннан соң тәүбә кылып, бу дөрес түгел. Олай булырга тиеш түгел. Монда инде бәлки үзең ит сатып алып, әниеңне тәэмин ит. Шулай бит инде. Аның хикмәте бәлки шул булырды. Бәлки ул бүген әзер түгел синең намазга басуыңны ишетергә, мисал. Шуңа күрә син әни менә бик тәмле ит алдым әле дип менә берничә шул гадәтчә инде без теге килограмм алмыйбыз инде, без инде теге авылда кем мал астрый, мисал өчен, саны белән алып куя. Тизрәк, күбрәк итеп шулай алдан сөйләшеп инде китертә, шулай бит. Шуңа күрә инде монда менә шулай эшләргә кирәк. Әмма ләкин сузарга ничектер түгел, аны әкрен-әкрен әнигә инде аңлатырга кирәк. Әнием Аллаһның рәхмәтләре яусын, менә шулай дип. Һәм бәлки матур итеп аңлатсаң, бәлки үзеңнең хөрмәтеңне күрсәтсәң, бәлки әниең дә иншалла намазга басыр. Әни дә сине аңлар, ишетер, хәтта булышучы булыр иншалла.
Шуңа күрә уд'у иля сабили раббика бил хикмати вал мауидати хасана, Аллаһның юлына хикмәт белән, матур сүз белән өндәгез ди Аллаһ субхана тәала. Шуңа күрә менә шул инде тәртип белән иншалла ошбу чарадан чыгарга була иншалла. Иншалла шулсын. Хәзрәт, инде без беләбез, сез еш кына хаҗга барасыз, куратор буларак та, һәм инде калган менә үзегезнең аста булган кешеләр сезне бит инде тыңлыйлар. Менә сорау да биреп куйганнар, шуңа күрә туры китеп сезгә бирәсе килә. Ир-ат гомердә ихрамнан соң үз чәчен үзе ала аламы? Бу хатын-кызларга да кагыламы диелгән. Әйе, агар да бөтен тәртипләрне, шартларны үтәгән икән, без беләбез, хаҗның тәртипләре манасик дип әйтәбез. Бар инде ритуаллар дип әйтәбез русча. Шулай бит инде булсын ул шул ук, агар да хаҗ таматту ул килә, гомерә кыла беренче, шулай бит. Гомерә кылгач инде берничә көн кала шул Йомул Тарвия, ягъни 8-нче Зулхиҗҗәнең көне, аннан соң шул көнне ул Минага чыга, Минадан соң 9-нчы көн ул Гарафага чыга, Гарафада дугалар кылып, аннан соң Муздалифага кунарга, бит Муздалифадан соң иртән, аннан соң кайта Минага таш атырга бара башлыйлар, аннан соң корбан чалына. Әйтеп, менә шундый тәртипләрне үткәргәч бөтенесендә ул үзенең чәчен ала. Әлбәттә, әгәр дә бар ихрамнан чыккан кеше һәм ул синең чәчеңне ала икән, анысы хәерлерәк әлбәттә. Әмма ләкин инде ярый, бездә ярый. Үзебезгә дә чәч алдыртырга, алырга үзебезгә һәм алдыртырга да, һәм хатын-кызга былай да ярый инде. Шуңа күрә проблем юк монда, әгәр дә бөтен һәм без беләбез, ул бит әле тулысынча син чыкмыйсың, әле шул чәч кырудан әле кала безнең тавафул ифада. Шуңа күрә инде шул тавафул ифаданы инде узгач, син инде камил рәвештә чыгасың, шул ихрамнан чыгасың. Шуңа күрә ярый, иншалла ярый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, ни кызганыч, безнең вакытыбыз чыкты дип әйтсәк тә була инде. Менә сизелми дә үтеп китте. Шуннан да җаваплар да бик камил иде. Сезгә инде Салих хәзрәт, Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм Аллаһ насыйп итеп, тагын шушында, шу студияларда күрешергә насыйп булсын. Әле сораулар бик күп, алар килә тора. Исегезгә төшерәбез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә экранда күрәсез. Адресны шунда юллый аласыз. Бәлки әле менә җаваплардан да хасил булгандыр, ниндидер сораулар, өстәмә сораулар. Юллагыз, иншалла җавап кайтарырга тырышырбыз. Бүген монда килгәнегез өчен сезгә Аллаһның рәхмәте булсын. Җавапларыгыз өчен безгә дә, үзегезгә дә һәм тамашачыларыбызга да сезнең вагазлар белән вагазланырга насыйп булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алейкумуссалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Амин. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, исегезгә төшерәбез, бүген бездә кунакта Түбән Кама районы имам мөхтәсибе, Түбән Кама шәһәре казые, Татарстан мөфтиенең халыкара мөнәсәбәтләр эшчәнлеге буенча киңәшчесе Салих хәзрәт Ибраһимов иде. Инде аңа да Раббыбыз Аллаһ алдагы көннәрдә уңышлар насыйп итсен, һәм инде әлбәттә шушы студияда аны белән тагын күрешергә насыйп булсын. Безнең эфирдан аерылмагыз, әле Хозур ТВ каналында кызыклы, файдалы контент сезне көтә. Шуңа күрә бары тик безнең команда сезнең белән саубуллаша. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.